Берде аңлый мин, исем китер уңа. Нигә икән фиксиләр Кечкенә барсы да, әйе аңлавы кыен, аларның тормышын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр, әйдәле сер булсын. Кемнәрсең ул фиксиләр? Әйдәле сер булсын. Микродулкынлы мич. Шулай итеп, балалар, бүген без микродулкынлы мичнең төзелеше белән танышырбыз. Аның ярдәмендә кешеләр төрле ризыкларны җылыта. Ого! Безнең ялгыш үзебезне җылытмаслармы соң? Бу турыда да белерсез. Әгәр дә игътибар белән тыңласагыз, әлбәттә. Аңладыңмы? Игътибар белән тыңла. Тыңлыйм инде, тыңлыйм. Әлбәттә, кеше балалары шикелле үк кечкенә фиксиләрдә мәктәпкә йөри. Ләкин күп белемне алар әти-әниләреннән ала. Өлкән фиксиләр балаларын төрле җайланмалар эченә сәяхәткә йөртәләр. Аларны ничек барлап торырга кирәклеген сөйлиләр. Әти фиксиләр күбрәк компьютер яки телевизорларны күрсәтергә ярата. Аның каравы, әниләр аш бүлмәсендәге әсбапларны яхшырак белә. Кайвакыт шулай да була. Өйдә моңа кадәр фиксиләр бердә күрмәгән яңа җайланмалар пәйда була. Мондый чакта алар бөтен гаилә белән җыелып, әсбапны ничек кулланырга икәне турында күрсәтмәне өйрәнәләр. Кешеләр үзләре өчен язылган ул күрсәтмәне гадәттә укымыйлар да. Хәзер микродулкыннар таратучы магнитрон янына килик. Ризык микродулкыннарны үз эченә сеңдерә дә ризыкны җылыта. Дөрес. Хәзер барыбыз да игътибар белән сулга карыйк. Ура! Азатлык! О, Дидимыч! Бәлки мультиклар карарбыз? Булмый. Дәресләр әзерлисем бар. Алайса тизрәк әзерлә. Дәрес әзерлисе булганда, нигәдер һәрвакыт ашыйсым килә башлый. Алайса тизрәк аша. Юк. Ни кадәр тизрәк ашасам, дәрескә дә шулай тизрәк керешәсе була. Булган. Җылытырга кирәк. Ага, 1 минут җитәр. Бу гади чыбыклар гына түгел, алар шун... Әнисәй, нәрсә булды? Артык көчле кичәнеш, мич янып чыгарга мөмкин. Әйдә, тизрәк моннан китик. Ничек инде китик? Кая? Җайланманы коткарырга кирәк. Тыдыш. Ой, ни булды мичкә? Ватылдым әллә? Син аңа аптырама. Симка белән әнисәй генә исән булсыннар. Монда берәү дә юк. Әлбәттә юк. Без дивар артында идек. Анда беләсезме ни булды? Менә нәрсә икән. Димыч, син ник шәнечкене микродулкынга куйдың? Нәрсә, ярамыймы ни? Исеңдә тот. Металл савыт сабаны бер кайчан да микродулкынлы мичкә куйма. Шәнечке белән кашыкларын да куярга ярамый. Чөнки мич янып чыгарга мөмкин. Ул чакта бернинди фиксиләр дә мичне рәтли алмаячак. Хәтта тәлинкә читендәге металл бизәкләр дә күңелсезлекләргә китергә мөмкин. Аннан тыш, ябык савытларда, ябык шешәләрдә ризыкларны микродулкында җылытырга ярамый.
Йомырканы да анда пешерергә уйлама. Шартлыячак. Мин буларны белмәдем бит. Нолик, ә син нәрсә карадың? Нигә Дим Димычны кисәтмәдең? Мин. Син бит дәрес калдыручы. Үзең дә берни белмисең. Нолик, кая киттең? Синең белән сөйләшәм бит. Ничек кая? Мичнең төзелешен өйрәнергә. Мин дә дәрес әзерләргә киттем. Башта узын итеп башлыйсың әле, шулаймы? Юк, мин бөтенләй ашамыйм. Бер ярты сәгать кенә компьютерда уйныйм да, бетте китте. Мультипликацион фильм Халкыбыз мирасы студиясендә тәрҗемә ителде. Кемнәрсең ул фиксиләр